TMTV. Hayırlı kişiler, hürmetli bizim yaratkan tamaşaçılarımız. Efirde Qobat min Rifat Zaripov hem Jırlauke'nin qatnaşuşı yigit kızlarına koynar selamlar jetkiremiz. Hürmetli tamaşaçılar, biz her vakittagıça kelgen oyuncularımızны jır, muzika ülkesinde sizning bilen birgelep sınap tekşirip barыбыз. Elbette endi bu zor qadgı işni alıp barganda mena yardam ete turgan DJ'imiz Qozonning eng super DJ'yi DJ Ayonga selamlar jiberdik dostlar. Ayon Qozon in the mix. Selamlarını jiberdim, selamlarınızı aldım. Indi oyuncularımız bilen de tanışıp uzik alep. Bizning birinchi oyunchimiz Güzel. Güzel Kashapova, Oznakay rayonu kızı, Kiyevde tugil, hobbi, konsertlarda jırlaw, bala şakta terbiyeşi bulurga hıyalangan. Güzel әтиәнисеннән үрнәк ала, якын кешеләрен югалтудан курка, кешеләргә ярдәмгә ашыгу үзенең яхшы сыйфаты дип саный. Güzel, senin anketini okugaç Kiyevde tugil digensin. Bana sorayım әле, senin bulaşak Kiyevin nindi ülkeden bulurga tiyiş, özün jırlarga yaratkaç, senin yeneşende özünün jırşı, kişi göz altına ketiresin mi, yaki başka ülkeden mi? Onun nindi ülkeden buluğu mühim tügül, onun kişi buluğu mühim. Benim için ol enisin hürmet ettirge tiyiş, enisin hürmet etken yigit ol hatının da hürmet ete de bölüm. Ey молодец та инде Güzel. Нинди акыллы сорау һәм акыллы җавап. Бик зур рәхмәт. Нәкъ шундыйны табырга насыйп булсын сиңа, яме. Танышабыз икенче уенчыбыз белән Ленардус. Ленар Миннемуллин, Кукмара районы Вахит авылы егете. Бүгенге көндә Минзәләдә яши. Өйләнгән, 7 яшьлек кызы бар. Ленар йорт өчен төрле җиһазлар ясый, туйлар алып бара, җырларга ярата. Бала чакта ГАИ хезмәткәре булырга хыялланган. Хәзер исә сольный концерт турында хыяллана. Девизы һәрвакыт алга. Ленар, син анкетада әйткәнсең, ГАИ хезмәткәре булып эшлисе киләдер, бала чактагы хыялым дигәнсең. Нишләп шул юл белән китмәдең? Беләсеңме, Рифат, үсә барган сайын җырлыйсы да кирәк килә икән ул. Шулайдыр. Ну, ГАИда да җырлап эшләүчеләр бар бит. Хәтта хәзер камера куеп кына торалар инде, ансы гына. Бәлки булыр да әле, бәлки булмас та. Әле яшь бит әле. Молодец, уңышлар телибез. Улыгайганча әллә нинди һөнәрләрне үзләштереп бетерсең әле. Күчәбез 3нче уенчыбыз янына. 3нче уенчыбыз Илдус Дус. Илдус Садыков, Нурлат районы Бикүле авылында туган. Күптән түгел генә армиядан кайткан. Өйләнмәгән. Instagram шилтәрендә вайннар ясау белән шөгыльләнә. Киләчәктә тамада булып эшләргә тели. Буш вакытларын җырлап һәм гитарада уйнап уздыра. Фирдус Тәмаев, Салават Фатхетдинов, Илназ Сафиуллиннарны яратып тыңлый. Илдус, бик җитди булып ут күренәсең. Мин аны аңладым. Анкетаны укыгач ук армиядан әле яңа гына кайттым дигәнсең. Ничек анда армия безнең? Ни хәлләрдә? Туган як сагындырдымы? Армия Лагашкеренде яхшы гына 1 ел нахар служить кайттым. Лагашкер туган якны әлбәттә бик сагындырды инде. 1 ел гына булса да туганнарны, авылны бик каты сагындырды. Җыладыңмы? Жоқ инде алай җылап булмады. Ират кеше һәр вакытта да сиздерми, белгертми инде. Уңышлар насыйп булсын сиңа, Илдус. Рәхмәт. Һәр вакытта туган якны яратып, сагынып кайтырга насыйп булсын. Танышабыз, күчәбез 4нче уенчыбызга. 4нче уенчыбыз безнең Алсу.
Алсу Гайниева, Казан кызы. Кияүдә түгел. Алсу мәктәптә татар теле укытучысы булып эшли. Алсуның хыяллары күп һәм ул аларның һәрберсен тормышка ашырып бара. Девизы сабыр бул, тырыш һәм һәр вакыт алга атла. Алсу, син инде анкетада шулай ук мин укытучы булып эшлим дигәнсең, хәзер үсте килә инде. Нинди фәннән укытасың? Балалар бик яратып укыйлармы? Тыңлыйлармы? Сөйләле мәктәп турында. Әйе, мин мәктәптә эшлим, Рифат. Мин татар теле укытам, ләкин мин рус балаларына татар теле укытам. Шуңа күрә инде ничек тә яраттырырга кирәк, ничек тә ул балаларның күңелен күрергә кирәк, татар телен өйрәнсен өчен һәм минем дәресләргә рәхәтләнеп килсен өчен. Алсу, сиңа шушы авыр һәм дә катлаулы эшеңдә зурдан-зур уңышлар телибез. Безнең урыс егетләрен саф татар җегетләре ясап үстергән насыйп булсын сиңа. Амин, рәхмәт, Рифат. Шулай булсын. Инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, без уенчыларыбызда ниһаять таныштык. Димәк, без әзер беренче турны башлыйбыз. Хөрмәтле уенчылар, сез инде җырлау тапшыруын күзәтеп карап барган булсагыз, беләсез, беренче тур бездә бик җайлы, бик җиңел, бик рәхәт, чөнки артта зур матур экран тора. Сез экранны күрәсез, ә мин күрмим, мин арт белән торам. Шушы экраныбыздан безнең төрле артистлар, төрле язучылар, җырчылар, шагыйрьләр, гомумән шәхесләр пайда булачак. Сезгә бары тик шушы кешеләрне танысагыз, урыннан кычкырмыйсыз, матур итеп кулны күтәрәсез дә, аның яки берәр шигырен, яки җырын, яки кайсы яктан икәнен, ничек тә булса, аны аңлатырга тиеш буласыз миңа. Әгәр мин таным икән, әйтәм икән, инде 10 балл сезнеке була. Аңлашылды? Җип җиңел. Хөрмәтле компьютер, күрсәт әле безгә беренче шәхесне. Ага, иң беренче куллар синнән. Бу инде бик зур гәүдәле. Аның клипы дагы бар. Фаизова радиодан сөйләп бит әле. Фаизованың шуң белән бергә клип төшкән, ул кичкенә генә Лилипут белән дагы инде артист белән бергә клиплары бар. Бу җырчы инде. Җырчы бу. Җырчы. Җырчы. Нинди җыры бар, берәр җыры бармы? Менә җырын хәзер тәгаенләй әйтә алмыйм. Но син аны беләсең, Рифат. Зур Гәүдәле эстрадада икәү генә аларның берсе шул инде. Зур гәүдәле. Аңладым кем икәнен. Безне икебезне күргәч кай вакытта Маша и Медведь дип әйтәләр. Винарис егет. Бик дөрес. 10 балл сиңа. 10 балл алдык. Әйбәт, менә шулай җавап бирсәгез, сезгә дә 10 шар балл була. Икенче шәхесебезне күрсәтегез әле. Линар монда бик актив. Актриса әйбәт. Рус киносыннан. Урыс киносыннан. Урыс киносыннан, әйе. Аның заправкада уйный торган. Заправкада уйный ул. Надежда Румянцева, шулай. Шул. Конечно. Менә шуның румян икән искә төшә, цывы искә төшмичә тора. Әйбәт, күчәбез 3нче шәхесебезгә. Куллар. Алсу. Бу җырчы. Җырчы хатын-кыз. Җырчы хатын-кыз. Минем белән адаш. Синең белән адаш? Булгач Алсу Сафина. Юк. Как так юк? Юк, бу кара чәчле, шундый. Ник Алсу акча эшлеме? Бу безнең җырын хәзер Татар эстрадасының җырчысы. Татар эстрадасында безнең Алсулар күп, ләкин бу инде Алсу Хабибуллина. Алсу Хабибуллина. 10 балл сиңа. Так, күчәбез чираттагы артистка, язучыга, шагыйрьгә. Линар, син молодец. Бу элекеге артист әйбәт. Сүзсез генә уйный торган артист. Уйнап күрсәтсәм ярыймы аның рәвешен китереп? Ярый, күрсәт. Менә шулай йөри ул. Менә шулай. Кулда трость, шляпа бар. Чарли Чаплин. Әйе, бик дөрес. Шулмы? Шул. Кара малай, бөтенесен беләм икән үзе. 10 балл синеке. Илдус, давай, кулларны күтәр, активрак бул. Чираттагы шәхесебезне күрсәтегез әле безгә. Алсу. Я тучи разгоню руками и в прошлое закрою дверь. Шундый җыры бар. Чәчле шундый җыры бар. Россия эстрадасының җырчысы. Императрицасы. Даже? Да, ул үзен гел дә шулай дип әйтә. Ни инде бу? Аңладым инде мин аны.
Ирина Аллегрова, шулмы? Әйе. Eyvah! Şartlanamda indi özüm aytganga özüm bal utadı yarsiz cemaat. Bizning şunun bilan endi birinchi turimiz oxirina yaqinlashdi. Shekilli tisli simon tuyuli. Ko'shamiz ikkinchi turga do'stlar. Hurmatli o'yinchilarimiz, hurmatli tomoshachilarimiz, biz endi ikkinchi turni sizda bizda begaybat bilamiz. Her biringizga hozir ishar kuy o'ynatilajak. Sizga bari tek shusha kuylarni ixtibor bilan tinglarga, nindi jir ekanin ham kim boshqarganini aytirga kerak. Dürüst javob aytamizda 10 balni olabizda. Birinchi go'zal sendan boshlab jiberamiz endi. Kayflar nechik? Yaxshi. Yaxshimi? Begaybat bo'lsin, yaxshi bo'lsin. Shusha yaxshi notada birinchi jirni tinglaylik hali. Jilakli jay. Jilakli jay jiri, dürüst. Kim jirlay? Jilakli jaylarning unutolmamin yemin, tayamin irinlaringda qo'yin jilagitamin. Kim jirlay? 1. Oydar Galimov. 2. Salavat Fatxudinov. 3. Javob. Salavat Fatxudinov. Salavat Abay Fatxudinov tajirlagan edi bu jirni. Dürüst aytasan. Lekin Liliya Xayrullinning qarada bek motor ustaytib boshqara, chunki bu jirni uning atisi yozgan. Javob dürüst. 10 bal seniki shulmikan ayun qo'yali. Jaylarning unutolmamin yemin, tayamin irinlaringda qo'yin jilagitamin. Mana bit jilakli jaylarga yanadan qaytib kelib ketdi. No, ortqa yo'l yo'q. Biz barabız olg'a, tinglaymiz ikkinchi jirni. Oydar Galimov. Jirning ismi? Oq xiyol. Молодец! Yallah. Shulmikan bitinay menga ishonib da bitmagisiz. Ayun qo'yali. Shundan da bek motor jirlarimizning birisi oq xayollar bo'ldi. Hozir uchinchisin tinglaylik hali. Nindi xayollar bo'larmi ekan? Olsu Abelxanova. Turama xallarimni. Может шулайдыр да, qarayıq hali shulmikan. Şulaydı. Turama xallarimni. Aytolmayman bir kimga da. Ko'zimdan yoshlar to'xtamaman. Aytolmayman bir kimga da. So'rama xallarimni. Xallaringni so'ramishig'ini biz ko'shamiz endi ikkinchi o'yinchimizga Linar brat yanına kelamiz. No Linar sendan xallarini so'rayman endi. Nechta xallar? Aybat. Tuzarlikmi? Tuzamali paka. Qo'shamaysan, qo'rqmaysanmi? Yo'q. Alay bo'lsa aybat, alay bo'lsa yaxshi. Tinglaymiz birinchi jirni. Mana Rifat qavshatding. Men qavshatmadim, ayun qavshatdi seni. Ya'ni ul qo'ydi jirlarni. Bu TMTV kanalini qarab borgan bo'lsang, bu klip bek yosh ko'rinadi. Bilamdir, xatirlamayman balki. Sen o'zing bilasizmi singli? Nechik bilmaskan, men bilmasam sen avitin silab o'tirmayman. Yo'q, Rifat bilmayman. Ey, shulay shul bilmaysingdir endi. Shulay bilmayman, shunlab. Shulay bilmaysan? Bilmayman. Ey, shul. Ey, shulay shul. Ey, shulay, ey, shulay shul. Ey, bilaman, ey, shulay shul. Kim shirlaganim bilmayman. Aytdim, bet qiz kishi dedim, mana bir ikki variant yo'qmi? Javob? Yo'q. Linar. Ayun qo'y endi. Ey shulay shul, o'stirganlaringizga. Ey shulay shul, o'stirganlaringizga. Rahmat ayta o'stirganlaringizga dey. Albatta endi ol kim bo'la? Alina Ahmadchina bo'la. Yarar bir shilirga o'rin yo'q. Qo'shamiz ikkinchisini.
Асавалиев. Асавалиев. Дұрыс. Ок пароходлар анда шундай сүзләре бар. Нинди? Ок. Әйтәле нәрсә дидең? Ак пароходлар? Ок, ничектер хәзер. Элек бик элеккеге жыр инде бу. Пассажирлар, ак пароход кузгала, ишекләр ябыла, тотынып утырыгыз. Ашыкма кыз бала. Кыз бала, ашыкма кыз бала. Нәрсә кузгала ди? Поездар кузгаламы? Дөрес, трамвайны, поездны алар барса да бер инде жырда шулай. Асавалиев, ашыкма кыз бала, трамвай кузгала, 10 бал бирик әле айым. Жырны әле шушы жырны, исеңдә калсын Линар. Җитештем дигәндә, ишекләр ябыла, салам урамда, трамвай кузгала. Тиме дигәндә, ишекләр ябыла, без күчәбез 3нче җырга. Тыңлыйбыз. Әйтинде, Линар. Юк, тел эчендә гына тора әйтә алмыйм инде. Булар дуэт, күптәнге дуэт. Татарстанның халык артистлары. Эшләпә киеп җырлый теге. Морякларны киеп җырлый кем әле? Латыйповлар. Алай түгел, рәхмәт. Әйтинде тагын. Җир астыннан юллар юк дип тә җырлый. Зәйнәпләр? Зәйнәп белән? Зөфәр Билаловлар. Жыры нинди булды? Рәхмәт. Әйтә алмыйм Рифадансы жырын әйтә алмыйм. Жырын әйтә алмасаң, ташлыйм мин сине. Алар ул жырда ташламыйлар. Жырның исеме? Ташлама. Мин сине ташламам дип аталар. Ай, малай, Линар бер диң-диң-диң иттереп ал әле, күңелләр күтәрелеп китсен. Рәхмәт. Менә минем сиңа бик бирәсе килгән инде, вакыт чыккан икән инде, дөрес җавап булмады. Тыңлат инде, Айон. Ташламам бер кайчан, бер кайда бер көнгә. Эй Ходай, исәнлек бирсен безгә. Эй Ходай, исәнлек бирсен безгә дә, барыбызга, һәммәбезгә. Хөрмәтле дуслар, без жырлаокида, сез дә безнең белән, без дә икенче тур җегетләрне, кызларны сыныйбыз җыр өлкәсендә. Күчәбез 3нче уенчыбыз Илдус янына киләбез. Илдус. Тыңлыйм, Рифат. Кәйфләр. Кәйфләр әйбәт, Лагаш. Кәйфләр әйбәт, әйме. Җырларны татар эстрадасы белән кызыксынасыңмы? Әз генә. Әзмәз генә. Ярар, менә әзмәз генә сине сынап та карыйк әле без. Тыңлыйк беренче җырны. Фамилиясы әйтсәм исемен әйтәсеңме? Әйтәм. Хамматова. Эльмира Хамматова. Эльвира Хамматова, жырның исеме? Җавап юк. Илдус, мин шундый ярдәм итәсе килде бит сиңа. Тыңла әле, исеңдә калыр. Яшьли сөйгән ярым Эльвира Хамматова иде. Ярар, борчылыр урыннар юк бит әле. Әле безнең тагын 2 җыр көтеп тора Илдус. Шуңа күрә тыңлыйк әле икенчесен. Венера Ганиева. Дөрес, Венера Ганиева, жыры Зәңгәр томан дигән җыры түгелме? Түгелме түгел, дөрес булырга тиеш. Куй Айон, жырлык бергәләп. Зәңгәр томан
бирбишне. Сен молодец. Тыңлый гайда өченче җырны. Ни өчен диеп сорама, очраттым да яраттым. Сиңа гашык булганымны сизмичә дә калганымын. Бу инде Илназ Гариповның яраттым битте китте дигән җыр. Браво, браво! Айон кой! Минем соңгы урталышым, йөрәк сине үзлитә. Ни өчен диеп сорама, яратам битте китте. Молодец, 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 молодец. Рәхмәтләр әйтәбез Илдус сиңа. Менә бит йөреп чыктык бергә булгач, бердәмлектә. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Көч диләр, әйме. Күчәбез, алсу синең янга. Син инде 3 уенчыны да тыңладың, күзәттең, карадың. Иштән әллә нинди уйлар үтеп киткәндер, әйме. Миңа нинди иләгер икән дип. Борчылу бармы, юкмы? Бар инде үзгенә әлбәттә. Бардыр инде, бардыр, әйе. Шуңа күрә бөтен борчылуларыңны оныт, бары тик тыңлыйбыз җырны. Беренчесен. Иркә. Иркә, дөрес. Аны җырның исеме. Җырның исеме? Юк, җырны әйтә алмыйм. Әйтә аласың, ничек әйтә алмыйсың, әйтәсең. Ату икеле куям. Менә үзеңә рәхәтме шулай дигәч? Шулай шо. Менә балаларның хәлен аңна хәзер. Әйе. Бик авыр әйме. 1, Белмим. 2, Шунлап белмим. 3. Әйтә алмыйм. Юк җавап. Айон. Тыңлат инде. Аларга карап алданып, кызлар карап янып. Үткәрәм гомерләрен кыен хәлләргә калып. Сарга карап саргаеп яшәргә калмыйм дисәң. Җаныма тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Кызыкмагыз матурларга дигән җыр булды. Алсу. Зато син үзең әйттең Иркә дип, аның өчен булса да мен сиңа 5 балл бирәм. Рәхмәт. Әйбәт, канәгатьмесең? Син канәгать булсаң, мин тагы да шат. Тыңлыйбыз чираттагы җырны. Гүзәл Уразова гашыйк итеп сакла син дип атала бу җыр. Әфәрин! Дөрес. Айын куй җырлыйк бергәләп. Ходай биргән мәхәббәтне чит яклардан якласын. Гашыйк итә алдың мине, гашыйк итеп сакласын. Шуннан да гашыйк иткәч, гашыйк итеп саклап яшәргә дә насыйп булсын дибез дә. Күчәбез 3нче җырга. Минем белән барасыңмы? Кая барасыңмы? Эх, Алсу, ну бит җырлап бирдем бит инде. Айон. Җырлыйк бергә. Минем белән барасыңмы, чәчәк атып бакчага, яннарымда калырсыңмы, бергә тормыш башларга. Дип җырлый Раяз Фасихов иде бит бу. Җырлар жырланды, белмәгәннәре турып калды, белгәннәрен әйттек. Шуның белән безнең икенче тур ахырына якынлашты. Хәзер инде кайсыгызның ничә бал туплаганын әйтер мизгелләр килеп җитте. Гүзәл, ничә бал җыйдым дип уйлыйсың? 30. Дөрес санап баргансың, молодец, 30. Ленар синеке? 40. 40 дип уйлыйсың, а? Дөрес, ялгышмыйсың, 40 бал. Илдус синеке? 20. Молодец, менә солдат күренеп. Алсу синеке? Миңа ничәне бирсәләр дә үземнеке бит алар Рифат. Шул 35 синеке. Бик әйбәт. Шуңа күрә
Һәрберсе дә үзләренең балларын да белде. Без күчәбез дуслар 3нче турга. Хөрмәтле уенчыларыбыз, кәефләрне төшерәбез, кәефләрне күтәрәбез дә дәвам итәбез 3нче турны. 3нче турда без янәдән экранга әйләнеп кайтабыз. Бу юл инде экранны сез дә, мин дә барыбыз да күрә. Экранда хәзер төрле биремнәр, төрле рәсемнәр килеп чыга. Сезгә бары тик шушы рәсемнәрнең нәрсә берләштергәнен генә әйтергә кирәк була. Уйлар өчен вакыт бик кыска, бары тик 30 секунд. Шулай ук кулны күтәрәбез, җавапны әйтәбез, 10 балны алабыз. Әгәр сез әзер булсагыз, беренче биремдә 3 сурәт. Сезгә аларны нәрсә берләштерә икәнен әйтергә кирәк. Карыйбыз экранга. Илдус, иң беренче кул синнән. Бу шелтәр, сеть, интернет. Ага. Новости буламы? Новостинең татарчасы? Хәбәрләр. Молодец! Яңалыклар, хәбәрләр, 10 бал синеке. Күчәбез икенче бирем, нәкъ шундый ук сурәтләрне нәрсә берләштерә икәнен әйтергә. Игътибар экранга. Ленар, иң беренче кул синнән. Бу дару димсең? Бу ил, нинди ил бу? Швейцария. Юк, Швейцария түгел. Гафу, кызганыч вакыт чыкты, җавап булмады. Җавап Грузия иде. Ярар, 3нче сорау. 3нче сорау астында танылган клиптан кадр яшерелгән дуслар. Сезгә җырның исемен һәм башкаручысын гына әйтергә кирәк. Карыйбыз экранга. Ярым. Ярый алсу иде. Иркә җырлый бу җырны. Менә. Иркә исеңдә калды ахры синең. Иркә. Җырның исеме Тиз. Сандугачлар 2 булмый, мин дә сине яратам дип җырлый ул аны. Димәк, җавап бар, җырладың, әйттең, бирдең, җырның исеме сыналган мәхәббәт иде. 10 балны алып куябыз һәм күчәбез 4нче сорауга. 4нче сурәтнең уртак ягын табарга кирәк. Эзлибез уртак ягын дуслар экраннан. Илдус, иң беренче кул синнән. Казино. Җиңү. Магнит. Дөрес әйттең, казино, җиңү, уңыш. Шулай була, 10 бал синеке. Һәм соңгы 5нче сорау, гүзәл. Мин монда. Син дә әйт, яма җавапларны белсәң. Шулай ук сурәтләрне нәрсә берләштерә икәнен табарга кирәк. Экранга карыйбыз. Менә бит гүзәл дигәнем, гүзәл бала. Дис. Гүзәл. Математика. Математиканың икенче ягы? Алгебра. Алгебра, тагын геометрия. Молодец, геометрия. Дөрес, математика, алгебра, геометрия барсыннан да керә. Шулай итеп, җәмәгать безнең 3нче тургада инде һәрберебездә җаваплар әйтеп өлгерә алды угай. Шуңа күрә инде Аллага тапшырып, иң яраткан 4нче турга күчәбез. 4нче тур инде дуслар, сез бик яхшы беләсез. Сез бигрәк тә, чөнки сез 4нче турга бигрәк тә каты итеп әзерләнеп килгәнсездер. Чөнки монда сез үзегез алып килгән иң матур йөрәк төрләрегездән, күңел төрләрегездән чыккан иң саф, иң чиста җырларыгызны тамашачыларга һәм безгә бүләк итәргә тиеш буласыз. Гүзәл, рәхим ит, чык әле. Чәчәкләр матур булса да бармыш кадерлыгы. Әниемнең күзләрендә дөньяның матурлыгы. Әнием, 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 таң җилдәй назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кызлар.
Афәрин güzel. Бик матур, шушындай әниләргә багышланган иң матур җырларыбызның берсен бүләк иттең güzel. Бик зур рәхмәт сиңа. Әниләрнең кадерләрен белеп яшәргә насыйп булсын һәрберебезгә дә. Инде шуннан да шушы матур җырга безнең компьютерыбыз ничә балл куер микән? 66 güzel. Начар балл түгел, бик әйбәт балл, 66 балл. Ярар. Шушы скорость белән дәвам итеп, Ленар, сине дә чакырып чыгарык әле. Рәхим ит әле, чыгар. Супер! Афәрин, Ленар, бик зур рәхмәт сиңа шушындай матур җырлар алып килеп, матур иттереп, оста иттереп башкарганың өчен. Инде тамашачылар да кул чабып алганнардыр әле. Шулай бит, дуслар. Шуннан да күңелләргә моң бүләк иткәнеңә. Инде безнең компьютер, экран үзе сиңа
баллар бүләк итә хәзер. Карыйбыз экранга. Менә бит. Жыр нинди? Жырчысына 90 балл. Әйбәт, бик яхшы, яхшы бал. Хөрмәтле уенчылар, хөрмәтле тамашачылар, biz 4-нче тур. Инде Илдус та үзенең чыгышын түземсезлек белән көтеп утыра, достар. Кайчан җырлармын микән дип. Менә бит, момент килеп тә җитте Илдус. Нинди җыр әзерләп килдең? Мин татар халык җыры, җомга җырын әзерләп килдем. Бик матур, бик яраткан җырларыбызның берсе җомга җыры. Рәхим ит, Илдус. Birisi tallarda, birisi tallarda. Sandu başım eytip sayra sigen yarım kaylarda. Sandu başım eytip sayra sigen yarım kaylarda. Sandu başım ışasın mı gittiğinde güllerim. Sandu başım ışasın mı gittiğinde güllerim. Senin yanına barıp kayda herkenne güngüllerim. Senin yanına barıp kayda herkenne güngüllerim. Akırın isken jiliselikte ağidili kamışların. Akırın isken jiliselikte ağidili kamışların. Kim ayrılmış uları belimi ayrılı sağışların. Kim ayrılmış uları belimi ayrılı sağışların. Talyan garmın kimler oynatır indi. Mıngılık işte talyan garmın kimler oynatır indi. Sen bulmağaş gün elimde kimler yuvatır indi. Sen bulmağaş gün elimde kimler yuvatır indi. Garmın önüne tartı boyuna yürülerge minigende de. Tartı boyuna yürülerge minigende de. Unutasım yükülgende de. Gürülerge kirgende de. Unutasım yükülgende de. Gürülerge kirgende de. Nurlan mişarlarını çık bir hikaye kursadayım mı? 1, 2, 5. Gittik! Birisi tallarda. Birisi tallarda. Sandu başım eytip sayra sigen yarım kaylarda. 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 Başım eytip sayra sigen yarım kaylarda. Sandu başım eytip sayra sigen yarım kaylarda. Big zor rahmet. Молодец, Илдус Дус, рәхмәт сиңа. Алла малай. Нишләп бу уен барышында тыныч кына утыра дисәм, биргә әзерләнеп утырган икән. Молодец, рәхмәт, рәхим ит, утыр. Бик зур рәхмәт. Менә хәзер шушы биюләр белән бергә җырларга ничә бал күрсәтер микән безнең компьютер? Карыйк әле.
88 bal. Eyvet bitindi. 88 bal bu. Büyüp şibergenine de koyganlar. Malades. Malades. Oh, gül ahırga kalabız indi. Olsa gül ahırga. Eydeli vakitni sozmuşu. Birer yarlarım yok siyer minel özüm Safiya haralı aldağım bir baralı Safiya haralı aldağım bir baralı Sinegen gesi gelmeyimi siyüşü bulur halı Sinegen gesi gelmeyimi siyüşü bulur halı Ağidinin suyu ağa su astından kırmağa Ağidinin suyu ağa su astından kırmağa Maturlar şiberge bara mini koysığızala Maturlar şiberge bara mini koysığızala Safiya haralı aldağım bir baralı Safiya haralı aldağım bir baralı Sinegen gesi gelmeyimi siyüşü bulur halı Sinegen gesi gelmeyimi siyüşü bulur halı Mana evet ko'ngillarga o'tib kirlik ettirib rohatlantirib motor ettirib biyib shayoq jırlab berding. Bek zo'r rahmat o'zingga. Ham endi biz senga shayoq naq boshqa o'yinchilarimizda ko'rsatgan shekilli bizning kompyuterimizda o'zining ballарын senga da ulashsin ali. Ko'z solamiz ekranga. 84 bal. 88'li o'zi aybat 4'lü soni Bek aybat endi sen onu bilasan o'zing o'qituvchi olarak da. Jamoat endi nihoyat bizning 4-turda oxirina yetdi. Hozir qaysig'izning umuman shu o'yinlarda qatnashib necha bal to'plab 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi o'rinni yovlagan o'yinchilarimizni aytir vaqtlarda kelib yetdi. Hem do'stlarim shulay etib, men qo'lima o'zimning shosha motor papkamni olamda qaysig'izning necha bal to'plaganini aytaman. Endi siz rahim etib meni menga chiqarsiz. Bizning 4-chi o'rinni yovlagan 106 bal bilan Go'zal Kashapova, Go'zal rahmat. Hem bizning shulay etib 3-chi o'rinni yovlagan o'yinchimiz 128 bal bilan Ildos rahmat, Ildos. Hammana ikkinchi o'rin. Oshiqma? Aytmadim betali. 129 bal bilan Olsu ikkinchi o'rinda. Demak bizning jenguvchimiz 130 bal. Linar chiqib bas, rahmat. Mana borig'izda belgili bo'ldi. Bir shillar o'rinlari yo'q do'stlar. 4-chi, 3-chi, 2-chi o'rin olgan o'yinchilarimizga bizning Iva Mebel fabrikasi maxsus
сертификатлар белән бүләкли. Кабул итеп алыгыз әле. Талдан ясалган нык һәм эксклюзив кул эшләнмәләре Ива мебель фабрикасында. Ива мебель экологик чиста продукт һәм кабатланмас дизайн. Фабрика адресы Балтач районы, Янгул авылы. Һәм инде безнең шулай итеп беренче урынны яулаган Линарга TNTV каналыннан махсус сертификат белән бүләклибез. Линар, бу сиңа үзеңнең иң яраткан берәр җырыңны рәхәтләндереп TNTV каналыннан да күрү мөмкинчелеге булачак әле. Алай гына түгел. Бер-ике сүз әйтеп тә узаласың. Инде мин иң беренче рәхмәтемне шушы программаны оештырган кешеләргә әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт сезгә. Ал барышыга рәхмәт, диджейга рәхмәт. Инде сәлам әйтеп китсәң ярыймы, Рифат, бер-ике кешегә генә? Әйт, ике генә кешегә. Әти яниләр берәү әйбит. Аннары соң үземдә эшли торганнарга Максим, Наташалар, Аркадий, Викториничларга, аларга бик зур рәхмәт мине монда җибәргәннәре өчен. Рәхмәт барысына да мине белгәннәргә, барысына да бик чуктан-чук сәлам. Үзеңә рәхмәт, рәхмәтеңә рәхмәт. Шуннан да хөрмәтле телевизор караучылар, әгәр сезнең дә безнең белән нәкъ шушы ук залда, шушы ук урында шундый ук сертификатлар аласыгыз, җырлап үзегезне сынап карыйсыгыз килсә, рәхим итегез, без сезне түземсезлек белән көтәбез. Аның өчен бары тик менә шушы безнең электрон адреска үзегезнең фотоларыгызны, җырларыгызны, видеоларыгызны гына җибәрергә кирәк. Һәм шулай итеп инде һәр нәрсәнең башы булган сыман ахырына да килеп җитте, хөрмәтле дуслар. Уйнап яшик, җырлап яшик, көлеп яшик, саулыкта, сәламәтлектә үтсен елларыбыз дигән теләктә. Мин дә үземнең иң матур җырларымны сезгә бүләк итәм. Киләсе атнага күрешәбез. Diyem didin, minde g'oshiq idim, ömürlükке deyip yarattım. Parılıp bulayık, birge kalık didin, dirgen vəğdəngni unuttun. Bugün kilmedisin, yarın bütenisin, janlarımını ite bu sözün. Kuzulerinden kürem, aldaşmıyorlar belem, aman yaratasın sin özün. Öpken unutup, gel yanıma ışık, başkalarga dilimi biresin. Birden birim seni minnek edeyim, gillesin şaşıp siyesin. Bugün kilmedisin, yarın bütenisin, janlarımını üte bu sözün. Güzellerinden kürem, aldaşmıyorlar belem, aman yaratasın sin özün. İşler jitkeş, küte bizning tirek, minga barlar sin kirek. Yatmı tugel, seni suyek kunglim, seni bulmazsam tuzmez bu yürek. Bugün kilmedisin, yarın bütenisin, janlarımını üte bu sözün. Güzellerinden kürem, aldaşmıyorlar belem, aman yaratasın sin özün. Bugün kilmedisin, bugün kilmedisin, yarın bütenisin, janlarımını üte bu sözün. Güzellerinden kürem, aldaşmıyorlar belem, aman yaratasın sin özün. Aman yaratasın sin özün.